Минем кадерле бабайым Мөхәммәтша, бу хатны сиңа иң өлкән көтеп алган анагың Фәни Җиһаншы яза. Син Бөек Ватан сугышының иң беренче көннәреннән үк көрәшкә киттең, һәм аны икенче Украина фронтында тамамладың. Әтнә районы Куәм авылына кайтып гаилә корып җибәрдең. Белмим, минем әтим Рәдифне дә син тимерчелеккә алып йөрдең микән, юк микән, ә мине үзеңнән калдырмыйдың. Мин бит 5-6 яшьлек малай, җәй буе синең белән тимер чүкәгән карап сиңа булышыбызды. Тагы истә калганы, арып, кич белән кайтып кергәч, син бер аягыңны ботыннан өстән чишеп салып куяйдың. Һәм бу хакта миңа бөтенләй сөйләргә теләмәдең. Алай гына да түгел, сугыш турындагы киноларны да син карарга яратмыйдың. Бөек Ватан сугышы инвалиды исеме белән килешмичә, син үзеңә протезлар ясатып бөтен көчеңне корал ясауга бирдең. Тыныч тормышта мул иген җыеп алыр өчен кирәк булган корал, сука, чәчкеч, тырмалар ясауга тотасың. Бу хатым сиңа дога булып барсын. Иң яраткан анагың Фәни Җиһаншы.